aldı. Tertipke kirdi mi biraz? Tuqay rayonunun Betka ауылында президент bizning eshik aldı programmасы үтәлеше белән таныша, биредә аны көтеп алалар, үзгәрешләр белән уртаклашалар. Безнең авылыбыз шушы программага эләкте. Без программага эләгүгә бик шатландык. Мондый матурлыкларны гомердә дә күргән юк. Балаларыбыз чистадан гына мәктәпкә баралар хәзер. Бик зур рәхмәт сезгә ул программаны эшләткәнегез өчен. Безнең ишек алды программасы буенча бирегә килү юллары, тротуарлар асфальтлана, скамья, чүп савытлары яңартыла, балалар мәйданчыгы булдырыла, агачлар утырталар. Барысы да яшәүчеләрнең теләкләрен исәпкә алып эшләнә. Кайбер инфраструктура җиһазларын җирле җитештерүчеләр төзегән. Быел районда 10 ишек алды төзекләндерелә. Монда улы кешеләргә дә, балаларга да бик әйбәт булган. Рөстәм Миңнеханов аерым фәннәр тирәнтен үзләштерелүче мәктәптә дә булды. Биредә 426 бала укый. Бу уку елына шартлар яхшырган. Бинага капиталь ремонт ясала. Спорт мәйданында җиһазландырыла, ашханәгә дә яңа җиһазлар кайтарыла. Бишлегә генә укыйсыз инде. Тукайдан президент Зәй районына күчә. Менә 1961 елда ук ачылган музыка мәктәбе. Быелның апрелендә анда капиталь ремонт башлыйлар, августта эш төгәлләнә. Рөстәм Миңнеханов яңартылган уку сыйныфларын карый, мәктәп ансамбле иҗаты белән таныша. Монда 15 белгечлек буенча белем бирәләр, укучылары төрле конкурсларда катнашып, призлы урыннар яулый. Это вот было так? Да, все верно стало вот так. Здесь проживает более 500 человек. Вечером единовременно 40 детей здесь играет. Гагарин урамындагы күп фатирлы йортның ишек алдында да ремонт тәмам, тротуарлар, мәйданнар, ут баганалары яңартыла. Шул рәвешле 5 ел эчендә Зәйдә 175 ишек алды төзекләндереләчәк. Мәдәният йортлары да читтә калмый. Энергетик сарае кашындагы мәйданны үзгәрткәннәр, таш җәелә, эскәмияләр, фонтан куела, агачлар утыртыла. Бүген бу объект шәһәр өчен мөһим мәдәни мәйдан. Бөек Ватан сугышы вакыйгаларына багышланган өлеше дә бар. Нижнекамск – город, где наряду с развитием крупной промышленной индустрии. Түбән Камада Рөстәм Миңнеханов бір юлы 2 объект төзелешенә хәйр-фатиха бирде. Техник лицей һәм балалар бакчасы. Яңа төзелешләрне Татнефть финанслаячак. Это очень современный проект, очень нужный. Я уверен, что это наше будущее, и какие компетенции, какие возможности мы им создадим, значит, такие у нас будут результаты. Түбән Камадагы беренче инженерлык лицее булачак ул шәһәрнең химия технология институты һәм мәгълүматның югары нефть мәктәбе өчен абитуриентлар үстерәчәкләр. Лицей 800 бала өчен. Яңа балалар бакчасына да ихтыяҗ зур. Микрорайондагы бердән-бер мәктәпкәчә учреждение тулган. Яңасына 2дән 7 яшькә хәтле 320 сабый йөриячәк. Түбән Каманың үз агропромпаркы да эшли башлады. Ул экоагропарк дип атала. Монда фермерлар үзе җитештерганны сата. 19 арендатор белән килешү төзелгән. Урамдагы чатырларда җәен үз мәшгульләр, сентябрьдән апрельгә кадәр авыл җитештерүчеләре үз продукциясын сата ала. Сәфәр барышында Рөстәм Миңнеханов яңа экстрим парк төзелеше белән танышты. Ул 1 гектар мәйданда урнашкан. Президент спорт мәйданчыкларын карап, экстремаль спорт түрен сайлаучылар белән дә аралашты. Я хочу эту доску освоить, у меня электрическая доска есть, вот я хочу аккуратно. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы.